Тур эфирде яңалыклар чыгарылышы узын-узак яллардан соң яңалар белән котлап, мин Роза Хабибуллина сезне студиябызда сәламлыйм. Алга таба төп темалар хакында. Гыйнвар башыгына әйәвым төшем күләме нормадан артык. Коммуналчылар ничек эшләй, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бүген шаллы композитор Ринат Гобайдуллин белән хушлашты. Аны соңгы юлга озатырга энергетик мәдәният сараена якыннары, хезмәттәшләре, яраткан тамашачылары җыелды. Җырлый да, гармунда да уйный, вальста әйләнә. Дигәндә катлык башка әсигенә. 90 яшьлек Габделәхәт Хәсфатуллинның яшәү сырын хәбәрчебез белеп кайтты. Гыйнвар аеның 7 көнендә яуган кар күләме айлык нормадан арткан. Коммуналчылар шулай ди. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә төп проспектларны һәм ишегалларын чистарту проблемасы күтәрелде. Төп юлларга тел-теш тидерерлек булмаса да, подъезд ишеген ачу белән абынырга мөмкин ди шәһәрдәшләр. Юлчыларга нәрсә кылмаучылый, түрәләр нинди алымнар кулланырга җыена? Гүзәл Шихапова ачыклады. Шаллы юлларына зарланулар көн сайын арта. Безнең редакциягә мөрәҗәгать итүчеләр дә шактый. Шәһәрдәшләр ишек алды юлларының торышыннан канәгать түгел. Быел кар да күп, наверное, шундык белән хәзер убирать итмиләр. Элегрәк былтырларны һәр вакыт җыештыралар, чиста була иде. Вообще мондый кар көртләре, мондый ниләр булмый иде. Наил Мөхәммәтшин иртәнге 5-тән кичке 5-кә кадәр эшли. 52-нче комплекстагы ишек алдын җыештырыр өчен сәгатьләр буе машиналарның киткәнен көтәргә туры килә ди ул. Пока машина налганчы бына кырыеннан кырып китәбез дигән. Машина киткәч, обратно килеп чистартып кырыйга атабыз инде. Бүтәнчә эшләп булмый. Җирле юлларда 50 берәмлек техника эшли. Юлчылар ишек алдында торган машиналар аркасында ягулык һәм вакытларын әрәм итә. Машин много, не проедешь, не почистишь. Убирать тоже не хотят убирать. Стучим на их, чтобы убрали, не выходит иногда. За это. Сигнализация срабатывает? Срабатывает. У кого есть, срабатывает, но и выходит иногда. Иногда выключает, просто не выходит. По местным проспектам работаем по графику, потому что работа осложняется тем, что расставлены плотно машины по обе стороны местного проезда. Посередине техника проходит, но это не помогает. Колея. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәһдиев юлларны чистарту беренче урында тора дип белдерде. Коммуналчыларга иң кырыс чараларны кулланырга киңәш итте. Я уже сегодня попросил начальника управления внутренних дел по городу, значит, вместе со службами ГИБДД четко закрываете проезды, дороги-дублеры, транспорт весь убираем. Разговоры о том, что, значит, возможно, невозможно, оставьте для себя. Размер вашего горя меня не интересует. Бу атнада Шаллыда жылытачы кар явуы көтелә, шуңа күрә шәһәрдәшләргә кар чистарту графигы белән алдан танышырга һәм транспортны юллардан алып куярга киңәш итәләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Ленар Султанов, яңалыклар. Татар мәдәнияты зур югалту кичерә. Кичә 65 яшендә танылган композитор, атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Гобайдуллинның йөрәге тибүдән туктады. Аның белән хушлашу бүген энергетик мәдәният йортында узды. Композитор күп еллар дәвамында биредә хезмәт итте. Композитор белән хушлашу аның көйләре астында уза. Ринат Гобайдуллин иҗат иткән музыка бүген дуга кебек яңгырый. Театр артистлары, җырчылар, район җитәкчеләре, шагыйрьләр, түрәләр, тамашачылар барысы да бөек шәһәр композиторын соңгы юлга озатырга җыелган. Җирле музыкантларның күбесе үз карьерасын Ринат Гобайдуллин җитәкчелегендәге Сердәш ансамблендә башлаган. Аның җырларының үзенчәлекле булуы турында әйтмешем мөмкин түгел. Тирән мәгънәле сүзләргә һәрвакыт җырлар иҗат итте инде. Аның җырлары белән без үзебез Шаллыга килеп Сердәш ансамблендә эшли башлагач, ныклап җырчы буларак аякка бастык. Концерт қойған икмәкне тапшырып, үзенең коллективын авыр моментта матди ярдәмсез калдырмады, үзенең коллективын шулай яратты һәм якын күрде коллективын. Ринат Гобайдуллин 140 җыр авторы, 11 спектакльгә көй язган. Шаллы сиреннары җыры ничә еллар дәвамында шәһәрнең икенче гимны кебек яңгырый. Нинди генә көн булмасын, яңгырмы, кояшмы, кармы, суыкмы, алар һәр вакыт сафта, һәр вакыт беренчеләр булып килеп басалар, соңгылар булып китәләр. Әгәр дә безнең мәрхүмебез берәр дәшәмичә Шаллы сиреннәрен генә язган булса да, ул мәңге үзенең истәлеккә калыр. Энергетикның бөтен шатлыгы, бөтен эшләгән эше аның белән бергә тартып. Чын дус.
şın iyi hatırına, balalarına şın eti, ınıklarına şın babay, yoktaşlarına şın yoktaş, şekirtlerine şın eti bulgan kişi o. Atqazanған мәдәният хезмәткәрен соңгы юлга кул чабып озаттылар. Ринат Габайдуллина туган җирендә, Ютазы районы Иске Урысы авылында җирләделәр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Раштау иртәсендә тагын бер фаҗига. 22:15 йортында янгын чыкты. 2 бүлмәле фатирның януы турында хәбәр коткаручыларга иртәнге сәгать 9 йортында килеп җитә. Кызганычка каршы фаҗигада үлүчеләр дә бар. Тулырак мәгълүмат журналистларыбыз материалында. Подъездда 407 фатирдан шыққан ут изләре әле дә саклана. Янгын шул фатирда барлыкка килә. Коткаручылар янгынны сүндергәннән соң бүлмәләрнең берсеннән 62 яшьлек ир ат мәете табып алалар. Ну, говорит, что сильно обгорел, я не видела. Мин үзем күрмәдем, әмма бик каты янган диләр. Чөнки ул яткан диван янып көлгә әйләнгән. Пружинасы исән калганда, бер кисәк фанерасы исән. Якынча фаразлар буенча янгын тәмәкедән чыккан. Күрәсең, ир-ат тәмәкесе сүнмәгән килеш йокыга киткән. Күршеләрнең сөйләвенә караганда, бу фатирда янгын моңа кадәр дә чыккан булган инде. Бабай чиргә яратайды, тартырга яратайды. Гел тартайды подъездга чыгып, качан карама. Төн ортасында, төнне дә, көндез дә. Ну, бер генә случай түгел инде бу, бабай да булгалагандай хәлләр. Янгын вакытында үлгән ир-атның кияве дә булган. Ул зыян күрмәгән. Күршеләре фаҗига булыр алдыннан төнлә 2 ир-ат тавышы ишеткәннәр. Ә менә кайбер күршеләре шул исәптән ишек алды себерүчеләр әлеге гаиләне начар яктан телгә алмыйлар. Дедушка вот всегда выходил на улицу, всегда с нами здоровался. Бабай урамга йөрергә ярата иде. Һәрвакыт бөтен кеше белән дә исәнләште. Авыру иде инде ул. Көч хәл белән йөрде. Кияве, кызы, балалары 4 яшәде алар. Талашканнарын бер кайчан да ишеткәнем булмады. Яхшы кешеләр. Янгын вакытында янгын сагы идарәсеннән 3 төркем эшләгән. Янгынны берничә минут эчендә сүндерү бәхетенә ирешкәннәр. Площадь пожара составила 4 квадратных метра. Янгын мәйданы 4 квадрат метрны тәшкил итә. Көнкүреш кирәк-яраклары һәм диванның бер өлеше янган. Фатирда шулай ук тәмәке төпчекләре, 2 буш исерткеч эчемлек шешәсе дә табылды. Янгыннан чыгарылган барлык җиһазлар да хәзерге вакытта урамда янгын чыккан фатир тәрәзә каршына тизеп куелган. Янгын вакытында башка бүлмәләр зыян күрмәгән. Шуңа да тиздән 407 фатир хуҗалары кире үз фатирларына яшәргә кайта алачак. Дөрес ремонт эшләре өчен күпмедер акча сарыф итәргә туры килер. Ә менә әтиләрен инде кызганычка каршылар берничек тә кире кайтара алмаслар. Райнур Агламетдинов, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Азат Сулеймановтың туганнары ярдәм сорый. Эпилепсия белән авыручы 34 яшьлек егет 7 гыйнварда 59:07 йортында янында югалган. Аның әнисе һәм апасы машина ишеген япканда ул подъезд ягына китә. Туганнары сүзләренә караганда, Азат инде 3 көн даруларын эчмәгән. Шуңа күрә аның хәтере югалтуы ихтимал. Ират ябык гәүдәле зәңгәр курткадан, соры шапкадан һәм кара вельвет шалбардан кара киеменнән булган. Үзе белән акчасы да документлары да булмаган. Видео күзәтү камералары буенча Азатның трамвайда станция тукталышына кадәр баруын ачыклыйлар. Азат Сулейманов турында берәр мәгълүмат беләсез икән, күрсәтелгән номерлар буенча шалтыратуыгызны сорыйбыз. Его вообще, если увидеть, лучше остановить, но он может быть агрессивным. То есть, его лучше удержать. Он может не слышать, он может не понимать вопросов, если ему задают. Он с первого раза может не ответить, он свое имя может не помнить. Хотелось бы, чтобы смотрели на зяби в частных секторах, может где-то на полях и что-то в таких местах. Может он ищет как бы дом на свой похожий родной. Он может и дом свой адрес не узнавать. У них дом высотка, 10-этажка, может он где-то в таких местах ищет. Кама автомеханика техникумында укучы 16 яшьлек чаллы кызы ни өчен үлгән? Моның сәбәбен шушы көннәрдә судмедэкспертиза ачыклаячак. Кыз моңа кадәр ябыктыра торган дарулар эчкән булган. Соңгы көннәрдә даруларны кулланмый башлаган. Яшүсмернең үлеменә шул дарулар гаепле дип фаразлана. Кыз бала әнисенең кулында диярлек жан биргән. Моңарчы хәлем начар, баш авырта дип еш зарлана торган булган. Тикшерү идарәсендә экспертиза нәтиҗәләрен көтәләр. Ябыктыра торган дарулар аркасында килеп чыкканмы бу фаҗига, юкмы, барысы шуннан соң гына ачыкланачак. Әгәр бу расланса, җинаять эше кузгатылу турында карар кабул ителәчәк. Парагвай, Боливия, Аргентина, Марокко, Мавритания, Сенегал. КамАЗ-мастер командасы бу көннәрдә шул җылы илләрдә ярыша. Чаллы авыр йөк машиналары гадәттә январь башында 2 фронтка эшлиләр. Бу иң авыр Дакар автоузышлары һәм Африка экорейсы. Латин Америкасында да, Африкада да ярышларның 6-нчы этабы узды. Якынча нәтиҗәләр турында хәбәрчеләребез материалында.
Дакар 2017-нең әлеге төп үзенчәлеге һава торышы. Яңгырлар Боливия өчен сирәк күренеш. Яңгыр аркасында узышларга үзгәрешләр кертелде. 5нче этапта оештыручылар 2нче югары тизлекле махсус участокны төшереп калдырдылар. Раллида катнашучыларга ширләп китмәс өчен аякларына пакет киеп бергә туры килде. Җир нык йомшарганга күрә машиналарга йөрү кыенлашты. Ну, как видно, Белак в каком состоянии, то есть все поля затоплены, к сожалению. Вот, наверное, к счастью, боливийцев, у которых засуха уже много лет, так сказать, нам, естественно, большой минус, это минус километраж, на котором можно было отыграться. Дожди встречались, но, конечно, не такого уровня, так назовем. Все-таки сегодня нечто, что творится, причем думаем так, что завтрашний спецучасток или сократят, или отменят. Шулай булып чыкты да, ралли рейдның 6нчы этабы яңгыр астында үтте. Трассаның кайбер участокларын су баскан иде. 5 этап узганнан соң Эдуард Николаев, Дмитрий Сотников һәм Айрат Мәрдиев 2-4 урын аралыгына керделәр. Хәзер безнең экипажлар узган елгы Дакар җиңүчесе Ивек автомобилендәге голландиялы Жерар де Раюдан гына калышалар. Африка и Корейс раллиында исә 6 этаптан соң беренчелектә КамАЗ-мастерның Андрей Каргинов җитәкчелегендәге экипаж бара. Икенчедә Сергей Куприянов командасы. Африка и Корейсында әле тагын 6 этап бар. Бу 2000 километр ара. Ралли-марафонның финишы 14 январь көне Дакар шәһәрендәге Алсу күлдә төгәлләнергә тиеш. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Яңалыклар. Яңа ел каникуллары тыныч һәм хәвеф хәтәрсез узды. Быел балалар катнашында бер юлы һәлакәте дә булмаган. 2016 ел ахырыннан алып яңа ел төненә кадәр Чаллыда 1000ннән артык яңа ел кичәсе уздырылды. Күбесе балалар өчен. Шәһәр халкына саф һавада ял итү мөмкинлекләре булдырылды. Мисал өчен автокалада тимер аякта шуу өчен боз мәйданчыклары гына 45 дәнә. Шуның икесендә күмәкләп шуарга була. Чаңгыда шуарга яратучылар өчен яр буе паркы бар. Паркта якты уңайлы теләгән кеше кич белән дә барып шуала. Җырлы гармунда уйный вальс әйләнә Латин Америкасы биюләрен башкара. Бу 90 яшьлек шәһәрдәшебез Габделәхәт Хикмәтуллинның һөнәрләре. Шушы көннәрдә Чишмә халыклар дуслыгы йортында аның юбилей кичәсе үтте. Хәрәкәтчән тормышны яратучы Габделәхәт аганы иҗатташ дуслары, туганнары, шәһәр мәдәният идарәсе, ветераннар советы вәкилләре котлады. Габделәхәт Солтангәрәй улы һөнәре буенча монтажчы, гомере буе электр станцияләре төзегән, хезмәт алдыңгысы. Ә менә лаеклы ялга чыккач бию белән мәгълүм киткән. Алар тормыш иптәше Нәзимә ханым белән бергә биеләр. Аларны бию кавыштырган. Безгә көч бирә бию. Бигәндә картлык атка әсигенә. Биеп кайтмасам мен йоклый алмыйм инде. Аппак милли киемнән биюче бу үзенчәлекле парны концертларда күпләрнең күргәне бар. Кешеләр аларга гаҗәпләнеп һәм сокланып карый. Габделәхәт ага белән Нәзимә ханым балкыш һәм зур вальс бию конкурслары лауреатлары. Алар шәһәр күләм чараларда, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында чыгыш ясыйлар. Шул рәвешле үзләре дә гел хәрәкәттә яшь буын эчендә өлге. Милли мәдәниятебезне алга сөрәләр, бердәм нык гаилә үрнәге күрсәтәләр. Бу матур парга карагач, чынлап та яшисе һәм биисе килә башлый. Мы этим пропагандируем нашу национальную культуру, наши национальные танцы, нашу национальную одежду. И этим хотим быть примером для всех. И для жителей республики, и для старшего и младшего поколения. Габделәхәт Солтангәрәй улы белән Нәзимә Гомәр кызы бәхетле әтиен иде. Аларның икесенә бергә 4 балалары, 7 оныклары, 13 оныкчыклары бар. Юбилейга килгәндә Габделәхәт ага гомере буе арак эчмәгән, тәмәке тартмаган. Яшәү сыры хезмәттә, хәрәкәттә һәм мәхәббәттә ди ул. 90 яшьлек егет белми әйтмәс. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге нашлар, мен сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.